Все мы должны сделать так, чтобы эти дни отдыха и развлечений прошли без возможных эксцессов. Рөстәм Нигъматуллин утырышны җитди бурыч куюдан башлады, чөнки яңа ел ялларында хәвеф-хәтерләрнең саны кискен арта. Узган ел бу чорда 142 янгын теркәлә, аларда 8 кеше һәлак була, 13 тән җәрәхәтләре ала, араларында бер бала да бар. Яңа ел ялларында килеп чыккан янгыннарның күбесе шәхси йортларга туры килә. Белгечләр фикеренчә, аларның төп сәбәбе утны саксыз куллануда, электр җиһазларының төтен чыгу юлларының төзек булмавында, шулай ук мондый хәвеф-хәтерләр кешеләрнең спиртлы эчемлекләр белән күпләп мавыгу белән дә бәйле диләр белгечләр. Мондый очракларны киметү өчен киләсе дүшәмбедән 8 гыйнварга кадәр Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелә. Шуңа күрә салютларны шәхси һәм күп фатирлы йортлар янында аттырырга ярамый. Татарстан буенча 713 махсус мәйданчык әзерләнгән. В целях снижения возможных негативных последствий в период. Бәйрәмнәрдә хәлакәтләр санын киметү максатыннан гадәттән тыш хәлләр министрлыгы профилактика чаралары уздырачак. 31 декабрьдән 9 гыйнварга кадәр көчәйтелгән режимда эшли башлый. Республика буенча тәүлек әйләнәсе 2200 хезмәткәр кизү торачак. Тагын 1000-нан артык техника җәлеп итәргә ниятлибез. Бу кешеләр шәһәрнең чыршы мәйданчыкларында да кулланылачак. Республикада быел 148 чыршы куела. Статистика буенча Казанның мондый урыннарында тәүлегенә уртача 50 меңнән артык кеше йөри. Яңа ел төнендә алар 200 меңгә кадәр җитә. Шуңа да иминлекне сакларга кирәк. Бәйрәмнәрдә төп игътибар чыршы шәһәрчекләренә биреләчәк. Белгечләр фикеренчә, мондый урыннар тулысынча койма белән уратып алынган булырга тиеш. Шулай ук биредәге утларның, электр җиһазларының төзек булуы, видео күзәтү урнаштырылуы зарур. Я всем районам требую, чтобы эти все мероприятия были проведены, ЧОП, который надо на МИТе, обеспечить смотровый режим, ну и так далее. Утырышта йорт эшләрендәге газ җиһазларын һәм баллоннарны куллану хакында да сөйләштеләр. Быел республикада сөрем газы белән агулануның 41 очрагы теркәлә, 9 кешенең гомере өзелә. Һәлакәтләрнең сәбәбе гади — газ җиһазларын саксыз куллану. Халыкка кирәк тикшерергә, тәге бармы юкмы дымаходта, кашан газовый водонагреватель, газовый колонка эшләме, или газовый котел эшләме. Шул вакытларында ана бит форчканы ачып торып була, чтобы һава кирсен. Һәм менә була бәйрәмнәр, халык кешеләр идә була, кирәк менә бу правиларны истәп торырга и дресс кулланырга газовый прибор белән. Сәламәтлек саклау өлкәсе алдында исә хастаханә һәм сырхауханәләр өчен туктаусыз тәэмин итү бурычы куела. Если будет отмечаться рост уровня заболеваний COVID-19, свиного гриппа или ОРВИ. Ковид, дуңгыз гриппы һәм ОРВИ юктыручылар саны артса, Роспотребнадзор идарәсе яңа чикләүләр кертергә мөмкин. Бу хастаханәләрнең эшен җиңеләйтер өчен кирәк. Чтобы избежать дополнительной нагрузки на медицинские учреждения. Белгечләр бу ялларда Татарстанда буран һәм бозлы яңгыр явачак дип кисәтә. Кайбер районнарда томан төшәчәк, юлларда бозлавык булачак. Шуңа күрә юл хезмәткәрләренә эшне бу көннәрдә үк көчәйтергә туры килә. Рүзәл Шарипов, Ләйсән Саитова, Яңа Гасыр каналы.